Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лена Ганиева. Бүгенге программада Шевченко урамы 3-нче йортта яшәүчеләр өчен җылылыксыз кыш инде гадәти күренеш, проблемалар һаман хәл ителми. Сәләтле яшьләр, милли киемнәр һәм ватанпәрвәрлек рухындагы мода күрсәтү буларны барысында иҗади процесслар фабрикасының туган көне берләштерде. Әлмәт шәһәр судында үтерү турындагы эш буенча чираттагы утырыш узды. Хатын-кыз бергә яшәүче ир-атка 4 тапкыр пычак белән кадаган. Шевченко урамындагы 3-нче йортта яшәүчеләр өчен җылылыксыз кыш инде гадәти күренеш. Ай сайын фатирларда нибары 6-7 көн җылы була. Калган вакытта электр җылыткычлары коткара. Моннан тыш инде ярты ел лифт эшләми, ә диварлар буенча тараканнар йөри. Халык прокуратурага, башкарма комитетка, торак инспекциясына һәм әлбәттә идарәҗе компанияга мөрәҗәгать иткән. Вот отопление, смотрите, вообще отопления нет. В этой комнате нет, в другой комнате нет, вообще нет. Бу хәл ноябрь аеннан бирле дәвам итә. Шевченко урамындагы 3-нче йортның бүлмәләрендә җылы булган атналарны хәтта санап чыгуда авыр түгел. Вот в январе месяце у меня в доме было... Гыйнварда миндә җылылык нибары 7 көн булды. Бүгенге көндә инде 4 көн җылылык юк. Һәр ай саен җылылык 6-7 көнгә генә бирелә. Шуңа күрә җирле халык өчен кирәкле көн күреш техникасы исемлегенә җылыткычлар мөһим урын алып тора. Ләкин шулайда юрганга төренеп, йон-оек баш киеп йокларга туры килә. Кызганыч, бу бердән-бер проблема түгел. Тараканы тоже много вообще. Тараканнар да күп. Мин аларны үз акчама берничә тапкыр агуладым инде. Йорттагы уртак коридорлар, юыну бүлмәләре, аш бүлмәсе һәм подъезд 35 ел буе ремонт күрмәгән, ә мондый апартаментлар өчен түләүләр зур. Нереальная сумма. Бик зур суммалар түләйбез. Мәсәлән, зур бүлмә өчен 18 квадрат метрга 5500 сум кварплата килде. Бу саннарны ЖЭУ эш идарәҗе компаниясе йортта күп бурычлар булуы белән аңлата, ләкин милекчеләр моның белән килешми. Алар фикеренчә, бар кеше дә коммуникаль хезмәтләр өчен вакытында түли. От жителей дома номер 3 по улице Шевченко. Шевченко урамындагы 3-нче йортта яшәүчеләрдән республика торак инспекциясенә 19 мөрәҗәгать килгән. Һәр берсе буенча тикшерү үткәрелде. 3 тапкыр планнан тыш тикшерү ясалды. Һәр очракта да хокук бозулар расланды. ЖЭУ эш директорына 3 административ беркетмә төзелгән. Узган ел республика торак инспекциясе идарәҗе компания җитәкчесен эштән алу турында 2 тапкыр судка мөрәҗәгать иткән, әмма ул бары тик штраф белән генә котылган. Жилинспекции далее будет. Торак инспекциясе алга табада лицензия таләпләрен үтәмәгән җитәкчене эштән алуны таләп итәчәк. Сәләтле яшьләр, милли киемнәр һәм ватанпәрвәрлек рухындагы мода күрсәтү. Буларын барысы да иҗади процесслар фабрикасының туган көне берләштерде. Бу көн махсус хәрби операциядә катнашучы солдатларның хатыннары һәм балалары өчен аеруча истәлекле булды. Алар үзләрен модель ролендә сынап карадылар. Бу подиумда профессиональ модельләр юк. Стиль магиясе коллекциясын күрсәтүдә махсус хәрби операциядә катнашучы солдатларның хатыннары чыгыш ясады. Важно проводить особенно для женщин, которые... Мондый чаралар бигрәк тә хәзер ирләре яннарында булмаган хатын-кызлар өчен мөһим. Безнең ир-атларыбыз сугышта. Минем ирем үлде, 1 ел элек аны җирләдем. Мондый чаралар бик мөһим. Үз эшеңә бикләнмәскә, игътибар үзәгендә булырга, ярдәм күрсәтелүен аңлар өчен. Подиумга хәрбиләрнең кызлары да чыкты. Ирина Бондарева монда әнисе белән килгән. Ул яңа һич кичерешләр алырга һәм көндәлек тормыштан арынырга тели. Прикольно, мне нравится. Кызык, миңа ошады. Без озак киендек, көттек, карадык. Һәр кием кулдан тегелгән. Коллекцияның төп үзенчәлеге кокошник. Ул рус кызы образына аерым ям өсти. Бу чара хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә хөрмәт күрсәтү. Хочется поддержать наших девчонок.
Кызларның күңелен күрәсе килү, чөнки мин аларның штабта көне-төне утыруларын, шәмнәр ясауларын, ирләре өчен әзерләнгәннәрен беләм. Бу күрсәтү аларга матурлык бүләк итү, 8 март алдыннан аларны шатландыру, йөзләренә елмаю күрү өчен, алар бу фотосурәтләрне ирләренә дә җибәрә алсын өчен. Сәхнәгә балалары белән якынча 20 хатын-кыз чыкты. 3 көн дәвамында репетицияләр узды, костюмнарны алар күрсәтү юалдыннан гына киделәр. Бәйрәмдә спорт киемнәре, көндәлек кием һәм татар милли киемнәре коллекциясе дә тәкъдим ителде. Моннан тыш «Голос фабрики» проектның хисап концерты узды. Онда 50 кеше катнашты. Әлмәт шәһәр судында үтерү турындагы эш буенча чираттагы утырыш узды. Яңа шаһитлардан сорау алдылар. Аларның берсе гаепләнүченең күршесе. Әлмәт шәһәр судында үтерү турындагы эш буенча чираттагы утырыш узды. Хатын-кыз бергә яшәүче ир-атка 4 тапкыр пычак белән кадаган. Бу юлы судка шаһит булып күршесе катнашты. Сорау алу вакытында ул хатын-кызның агрессив булуын искә алды һәм фаҗигага кадәр ул ир-атның аяклары белән фатирдан тибеп чыгармакчы булган. Ногой, прям подошвой, вот этим протектором-то. Прям я говорю, ты что делаешь-то? Ну, замечание сделал, а что я буду? Шулай ук ул бу фатирда һәр вакыт талаш, кычкыру һәм балаларның елавы ишетелеп торганын әйтте. Бу күршесенең сәламәтлегенә тәэсир иткән, ул хәтта табибларга мөрәҗәгать иткән. Очень тяжело. Да мне сказалось на моем здоровье. Бик авыр булды. 6 ел дәвамында төнге дискотекалар булды. Балалар елады. Ул әле ана булу хукукыннан мәхрүм ителмәгән вакытта. Табибларның шаһитның сәламәтлеге һәм аның күрсәтмәләре буенча чыгарган нәтиҗәләре судка тапшырылды. Шаһитлардан сорау алу дәвам итәчәк. Әлеге эш буенча чираттагы тыңлау 21 мартта булачак. Әлмәт татар дәүләт драма театры коллективы мәдәният һәм сәнгатьтәге казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Әлеге указга Россия президенты Владимир Путин кул куйды. Узган ел театр үзенең 80 еллык юбилеен билгеләп үтте. Бүген сәхнәдә классик спектакльләр генә түгел, фестиваль форматындагы куелышлар да тәкъдим ителә. Күптән түгел театрда беренче тапкыр иммерсив спектакль да узды. Бүген театр Татарстаннан читтә дә киң танылган. Транспорт чаралары, төзелеш материаллары, маскировка челтәрләре, запас частьлар, генераторлар, дарулар, окоп шәмнәре һәм тагын да күп нәрсәләр. Барлыгы 10 тонга гуманитар йөк махсус хәрби операциядә катнашучы хәрби хезмәткәрләргә тапшырылды. Бу ярдәмне актив волонтерлар, предприятие хезмәткәрләре һәм депутатлар җыйды. Йөкне район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбәтдинова озата барды. Әлмәттә язгы ташуга әзерлек башланды. Хәзер үк су агызу каналларын чистарту һәм кар чыгару эшләре актив алып барыла. Яңгыр сулары канализацияләре һәм су агызу каналлары да чистартыла. Тротуарлар, җәүләр кишүләре һәм тукталышлар да кардан һәм буздан азат ителә. Узган атнада гына шәһәрдән 6000 кубометр кар чыгарылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.